Һәр көчле ират янәшәсендә көчле хатын кыз тора диләр. Без моңа соңгы 2 елда да инандык. СВО башлангач республикада гуманитар ярдәм хәрәкәте оешты. Бүген ул хатыннар, әниләр көче белән дә алып барыла. Мамадышның битараф булмаган кешеләре кирәк ярак белән 2 полкны тәэмин итеп тора. Өйдәге эш булсын дип, токмаш кисү, коз маеннан яраларны төзәтә торган маз ясау. Алар Донбасс госпиталендә эшләүче волонтерлар белән элемтәгә чыккан. Ни өчен дип сорыйсы юк. СВО зонасында якыннары хезмәт итә. 18 yaşına köyге çıktım. Mine ekete kebek 4 malay taptım. 5-нче кыз 4 сыношки елап пешке дошки инде. Өлешчә мобилизация башлангач Гайнановлар гаиләсенә повестка килеп төшә. 34 яшьлек уллары Айдар икенче көнне кирәк ярагын җыеп китеп тә бара. Ленинград өлкәсендә хезмәт иткән укчы башта Луганск республикасына, аннан Ростовка, соңрак Бахмутка эләгә. Ел ярым эчендә 3 тапкыр кайтып киткән, 2022 ноябрендә яраланган була. Айдар киткәч, әнисе дә, хатыны да зур эшкә алына, гуманитар ярдәм җыя башлыйлар. Аларга карап башка хатын-кызлар тотына. Бүгенгә 50дән артык газель тутырып җибәргәннәр. 100 тоннага якын азык-төлек һәм көндәлек кирәк ярак. Үземнең малаем шунда булгач, аларга ярдәм итү йөзеннән инде һәрберсенә ала бит без төсә безнең балаларыбыз, берсе дә чит балалар түгел, һәрберсе үзебезнеке. Шуңа күрә инде минем инде шунда чөзем килде менә безне шул нигә тартып тора инде барасы килә, аларга күңел җылыбызны бирәсе килә. Безгә сыгылып шәгәрәм, без монда сыгылып шәбез икән, аларга бик авыр булачак. Без аларга көч биреп торабыз. Склад бу көннәрдә бушап калган. Берничә көнлек шыгрым тулы 4 газельне кабат Донбасска озатканнар. Мин үзем 5 июльдән бирле шушы сборны башлап җибәрдем. Һәрбер җибәргән кешенең фамилияларын, ничә сум, бөтенесе дә шушы блокнотка теркәлеп барыла. Монда гадәттә 2 полк белән эшлиләр. Донбасс госпиталендәге волонтерлар белән элемтәдә торалар. Яралыларның баш, аяк астына салыр өчен тыгыз мендәрләргә кадәр тигеп җибәргәннәр. 22 елга хәтлек үземне шундый җибегәндер дип хис итә идем. Бер нәрсәдәген эшли алмыймдыр кебек дип әйтим соң. Ирем киткәч, бөтен авырлык шитай үз өстемә калды. 2 кызыбыз бар. Постоянно вот посылкалар ниләр җибәрәбез дип. Ул миңа даже менә строительный әйберләр сорыйды. Син хәзер ди миннән башка да үзең үй төзи аласың дип әйтә торган иде. Тик кенә тормыйбыз. Тиз эшләгәндә ваще суыкны сизмибез дигән. Потом теге егетләребезгә дә булышабыз дип әйтәбез бит инде. Ул дагын җылы кертә микән соң. Аларның матур-матур смс-калары сугыннан хәбәрләре килә, рәхмәтләре килә. Складка эштән соң киләләр. Көн сайын ким дигәндә 4 сәгать. Өйдәгечә булсын дип тиз пешә торган ашын, яраларны төзәтә торган мазина кадәр ясап җибәрәләр. Нина Павлованың улы Игорь да өлешчә мобилизациядән соң СВОга киткән. Шул көннән алып ул да тылдагы сафта. Biz монда шул балаларны сөендереп йөрибез. Алар сөенгәч, посылкаларны алгач, рәхмәтләрне әйткәч, безгә тагын да көч, безгә тагын да рәхәт. Без вот от души йөрибез, от души. Рәхмәт сүзләре ишеткәч, прямо рәхәт була. Ирләре, уллары дип кенә түгел. Монда йөрәк кушуы буенча килүчеләр дә күп. Кемдер чек-чек ясап җибәрә. Кемдер безгә тукмаш кисеп җибәрә. Авырта торган бер апа дип әйтгәндә, бер апа алып килде безгә тукмаш. Үзе кискән, өендә кискән тукмашын. Менә ничек алмыйсың инде, ничек аңа рәхмәт әйтмисең. Бик күңелебез шуңа була. Кемдер вареньесын алып җибәрә, кемдер салатын җибәрә. Малайларым ниләрем булмаса да, СВОда мин шушыннан киткәнем юк. Шул еллардан бирле ничек мөмкин без шушында эшебез биткәннән соң киләбез. Менә алдан әйткәнчә бәйрәмнәр дә туры килгәли. Бөтенесенә дә түзәбез, Аллага шөкер, түзәрлегебез дә бар. Без һәммәбез җирдә берәү генә, бер кемнең юк җирдә алмашы, кабатланмас үз язмышы белән туа җиргә адәм баласы. Менә шундый алар бар эшкә өлгер. Складтагысын тәмамлап йөгерә-йөгерә өйгә кайтып китәләр. Анда хуҗалык мәшәкатьләре көтә. Отличный хатын. Аллага шөкер. Онда Ул минем өчен бар, минем өчен бар. Бер-беребезне тулыландырып торабыз шулай. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Адымнар.